Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәләмен без Шырдатлы районы Иске Уренбаш авылында яшәүче гүзәл чәчкә Валиуллова Милана Фаил кызына юллыйбыз. Бүген ул үзенең 5 яшьлек матур юбилейлы туган көнен каршылый. Беренче гүзәл юбилее белән аны ихластан әнисе Альбина, әтисе Фаил, сеңлесе Ясмина, әбиләре Зөлфия һәм Зифа, бабалары Фагил һәм Саша, абысы Айдар кытлыйлар. Ана мәхәббәтен тиңләп булмый. Җир йөзендә бөтен байлыкка, эшкерсез һәм иң чын сөю белән тик аналар гына ярата. Ана мәхәббәте көчле сөю, ана мәхәббәте саф, чиста, йөрәгендә алып бирер булып тик аналар гына ярата. Әлеге шигъри юллар белән мин үз мәхәббәтемне балама тасвирлар идем. Миланабыз безнең гаиләдә беренче бала булып туды. Ул дөньяга килгәндә без үзебез дә әле балалар гына булганбыз күрәсең. Ничектер ул мизгелләрнең аеруча мөһим икәнен дә сизмәдек. Гаиләдә Миланабызны курчак сыман барда күтәреп йөртеп, сөеп, иркәләп, назлап үстердек. Бүген инде менә беренче аваз салган мизгелләрдән соң 5 ел узган шулара. Балабыз безнең бик акыллы, бик йомшак күңелле, дуслары белән дә уртак телне бик тиз таба ала. Барысына да карата мәрхәмәтле ул. Олыны олы, кешене кеше итеп күрә белә. Кадерле балабыз, сине ихлас күңелдән матур туган көнең белән котлыйбыз. Сиңа киләчәктә дә шундый ук тәртипле, матур, әти-әниеңә, сеңлеңә карата рәхимле булып калуыңны телибез. Раббым үзе сиңа бәхет кызганмасын. Миланабыз үсеп килә. Бүген инде 5 тула. Алтын алмасыман матур, бигрәкләрдә кыз була. Әти-әнисенә шатлык, якыннарга сөенеш. Балакаем, көтмәсен ул язмышында көенеш. Күңелләрне һаман бизәп бик матурлап көләсең. Сине без нык яратканны әйтмәсәң дә беләсең. Иң кадерле, иң тәүфыклы, иң ягымлы балабыз. Иманлы булып үсәргә сиңа теләп калабыз. Миланочка, без дә ихластан әти-әниең, сеңлеңнең, әби-бабаңның теләкләренә кушылабыз һәм сиңа әкияти балачак теләп калабыз. Әлеге җырны яратып тыңларсың дип өметләнәбез. Һәр кемгә бирелгән төрле язмыш, бар гомердә икән Худайдан. Бала дип җан атулар, шул кадерле икән ул кайдан. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләк, күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Сиңа карап мин кыланамын, ак болыттай керсез күңелең. Яманлыктан айыр яхшылыкны, изге булсын барыр юлың синдә. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле булып балакаем кызым. Күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Үтенәм сорыймын ялварам, балама бул язмыш мәрхәмәтле. Язмыш юлларында адаштырып, йөрәккәен итмә җәрәхәтле. Күкрәгемә кушып яратымчы,
бәхетле булып балакаем кызым. Теләк теләп күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле булып балакаем кызым. Теләк теләп күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Теләк теләп күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Син минем сүнмәс өмет йолдызым. Бәхетле бул кызым йолдызым. Валиуллова Милана Фаилевнаны 5 яшьлек матур юбилейлы туган көне белән ихластан апасы Азалия, абысы Илнар, энеләре Рияз һәм Нияз котлыйлар. Үз балаларыңны үстергәндә һаман дөнья куып, вакыт җитмичә наз да, мәхәббәт бирергә дә арттыра алмыйсың. Әле дә һаман дөнья куабыз, тик балабызның балаларын бик нык яратып, бар дөньяны якка ташлап, сөеп назлап туя алмыйбыз диләр әтиәниләр. Менә Миланабызны да шулай шашып, әби-бабалары, әти-әниләре дә үстерәләр. Миланчыкыбызга тоймадык та 5 яшь тулган икән инде. Зур кыз булып җитеште. Һәр барысын да аңлый, бик җитди олыларча сөйләшә. Үз-үзен яраттырырлык матур итеп кылана, җырлый да, бии дә. Без аны үлеп яратабыз һәм әти-әнисенә шундый матур бүләгебез өчен нык рәхмәт әйтәсебез килә. Миланабыз күкләрдән бирелгән бүләк безгә. Алтын алмам, күз карасы, иң сөекле кызыбыз. Синең туган көннәреңә әкренләп җыелабыз. Күбәләктәй матурышып йөрисең шат елмаеп, гомерең дә шулай узсын, бер дә торма моңаеп. Торт өстендә шәмдәлләрне эреп куйда сүндереп, телә олы бәхет кенә, яшәмәле көйдереп. Без якыннарың өчен син шатлыкның иң олысы. Көтсен алгы гомереңдә бәхетләрнең зурысы. Тәүфыклы бул, иманлы бул син озын гомерле. Яратабыз сине шашып, шулсың бәхет түгелме? Гаиләк тулы, барысы да бар, шөкер генә кылырлык. Бу дөньяда гөрләп яшә, тирән эзләр калырлык. Милана, әйткән сүзләр барысы да тормышка ашсын. Туган көнең белән бәхетле бул балакай, алдагы җыр кабат синең өчен яңгырый. Иң беренче